Assalamu alaikum, hayırlı kеш. Bu günlerde Qozonga Россия Federatsiyasının 30 tübegündən hem Tataristan Respublikası bilim uyuşmalarından 800'ge yakın Tatar tili hem edebiyatı okutuşları hem Müslüman dini uyuşmalarının müğalimleri jıyıldı. Sebebi 12 noyabrda başlanğan birinci bütün Россия Tuğan Til Forumu. Bugün anın soңғы күні neticeler yasar vakit. Hayırlı kеш, hürmetli konaklarımız. Biz sizni Qozonda körübüzge big shot. Hoş geldiniz. Şimdi bugün garışa soңғы gün bulsa da. Nindirek hisler bilen kelgen idiniz, hem nindirek hisler bilen kiri eğlenip qaytasız. Başta qatnaşuşlardan başlayın deyin birinci şiratda. Biz Qozon şəhərine indi ımtılıb yanalıq olurğa deyip, təcrübə ortaqlaşırğa deyip kirəbiz. Şuşa ümitibizge eriştik. Rəhmət uyuşturuşçularga qуанып, qaytıb özümüzdə tağın da tırışıp işler getirir. Mine aşkınıp kilebіз Qozonga deysiz. Ağımın mine şunday forumlarga, jilışlarga, Qozonga еш kilesizmi? Мен әйе Qozonga forumlarga келем. Август айында өткәрелә торган чараларында да катнашабыз. Безгә Qozonda үткән барлык вебинарлар, семинарлар, конференцияларда катнашу ул көч, өмет бирә безгә һәм яңадан җиң сызганып эшләргә мотивация да бирә. Әлбәттә, һәр Татарстан Республикасының Мәгариф фән һәм министрлыгы үткәргән чараларда без тырышып актив катнашабыз. Һәрбер чара үткәрелгән чара өчен рәхмәтләребезне дә җиткерәсебез килә. Шул исәптән илһамланырга, тагын көч тупларга име. Төбәк вәкилләренә без әле әйләнеп кайтырбыз. Әлегә шушы форум турында җентекләп сөйләшеп алыйк әле. Бу татар теле форумының беренчесе бит, әйме? Бөтен Россия беренче туган тел форумы. Бу идея каян килде һәм нинди максатлар белән эшләнде? Нәк бер ел элек без өзебезнең коллегаларыбыз белән күптән булган шундый хыялыбызны тормышка ашырга дигән максат куйдык үзебезнең алдыбызда. Ул татар теле һәм әдәбият укытучыларының ассоциациясын булдыру. Бу күптәнге хыял иде. Менә нәкъ шул бер ел элек без бу мәсьәләгә ныклап керештек. Төрле консультациялар узып, башка төбәкләрдә менә нинди ассоциациялар төзелгән, аларның юллары нинди булган, нинди авырлыклар булган, менә шуларның барысында өйрәнеп, 9 ай вакыт узды. Менә ул вакытта бала дөньяга килә. Менә безнең үзебезнең балабыз дөньяга килде, ассоциациябыз барлыкка килде һәм нәкъ 7 августта юстиция министрлыгында безнең оешмабыз теркәлде. Менә инде ул аның теркәлүендә безнең ике гамәлгә куючы булды. Ул безнең төп министрлыкның партнеры Мәгарифне үстерү институты һәм бөтен дөнья татар конгрессы. Менә нәкъ шушы ике оешма арасында алга таба шундый фикердә килде. Әгәр дә без андый ассоциация булдырганбыз икән, ник безгә җыелмаска менә шундый затлы форум кысаларында үзебезнең мәсьәләләрне, менә төп көн кадагында булган мәсьәләләрне хәл итү өчен. Менә кыскача алганда ул шундый менә тарихы булды аның. Һәм инде менә бүгенге көндә ассоциация кысаларында барлыкка килгән шушы форум ул узды дип әйтәбез. Менә без бүген нәтиҗәләр чыгарабыз. Пленар утырыш булды, 4 мәйданчыкта эшләр булды инде. Бик шундый эчтәлекле әңгәмәләр булды, теориядан гамәлгә, менә төп принциплар булды инде безнең. Һәм нәтиҗәдә менә сез күрәсез, безнең коллегаларыбыз төбәкләрдән килгән бик канәгать булып, инде өйләренә ашкыналар хәзер. Ассоциация dedik, әйме, шушы ассоциацияның эшчәнлеге хакында да сөйләшеп алык. Рәзилә ханым рәисе буларак сөйләгез әле. Менә нинди ихтыяҗдан туды әлеге ассоциация һәм бүгенге көндә нинди эшчәнлек алып бара? Әйе, чыннан да ассоциация, татар теле укытучылар ассоциациясы барлыкка килү ихтыяҗы ул күптәннән барлыкка килде. Безнең бит инде татар теле укытучылар Татарстан Республикасында гына түгел, алар Россия Федерациясының бик күп төбәкләрендә эшлиләр һәм татар телен, әдәбиятын укыталар. Күп кенә мәктәпләрдә, регионнардагы мәктәпләрдә татар теле ул предмет буларак укытыла, уку планнарының мәҗбүри планнарына керә. Һәм шуңа күрә инде менә 4000-нән артык безнең укытучыбыз бар, ләкин һәрберсе аерым яши, үз Qozonында кайный, үз эше белән шөгыльләнә, әмма ниндидер аралашу, жанлы аралашу, анда әйбер юк иде. Һәм менә ассоциацияның барлыкка килүе дә безнең менә шушы татар теле укытучыларын берләштерү, методик яктан аларга ярдәм итү, төрле менә шушы чаралар аркылы аларның проектларын, кыю проектларын гамәлгә ашырга булышу максатыннан менә шушы инде яхшы гамәл ассоциациябыз барлыкка килде.
Менә бу 2 көн эчендә ниндирәк мәсьәләләр күтәрелде? Гомумән татар теле укытучыларын нинди проблемалар берләштерә? Туган телне белү дәрәҗәсеме? Бәлки әти-әниләренең дә каршылыклары бардыр, чөнки күп нинди вакытта проблемалар очраштыра? Менә сез бит инде барыбер очрашасыз, сөйләшәсез, аралашасыз, һәм сезне берләштерүче әйберләр дә бар. Проблема гаиләдән килә. Әниләрнең вакытлары юк, әниятиләрнең вакытлары юк. Балалар бакчасына итәләр, мәктәпкә итәләр дә, мәктәпнең укытучылары тиеш аларны өйрәтергә. Һәм Тәрбияләргә. Әле вакыт кына түгел, әле шул вакытта әти-әни бит әле кызганыч үзе татар була торып та баласының алдагы тормышында татар теленең кирәклеген кадәр күрми. Әйме, дәресләр кыскартылса да ул кул селти, таләп итми кирәген, әйме. Без аларга булышабыз да, аларның вакыты булмагач, без мәктәптә зур чаралар үткәрәбез. Балаларны тәрбия, беренче урынга тәрбияне куябыз, икенчегә белемне, өченчегә телне. Ул тәрбия булгач, белем булгач, телне без югатмабыз. Без үз мәктәбездә шул эшне эшләп барабыз. Әниятиләр менән аларны без мәктәпкә чакырабыз. Чаралар үткәндә бик яхшы матур татар гаиләсе үткәрәбез елда. Алар чын күңелдән катнашалар. Әби бабайларыбызны чакырабыз. Гаилә менән шулайга тырышабыз. Ул проблемаларны алар бар инде бергә әләштереп. Төмәндә иң төп проблемаларның берсе ул балаларыбыз хәзерге көндә руслашканнар. Шул мәктәпкә руслашып килгән балаларны инде әти-әниләр дә рус телендә аларның шушы балаларга бераз татарлык сеңдерергә тырышабыз. Шул дәресләрдә, класстан тыш чараларда ата-аналар гариза язалар һәм класс бүленә туган тел рус теленә керәләр һәм туган татар теленә миңа киләләр балалар. Менә шушы балаларга яңадан әти-әниләре сеңдерә алмаган татарлыкны сеңдерергә тырышабыз. Яхшы дәресләр биреп, аларны кызыксындырып, мотивацияларын арттырып, олимпиадаларга алып килеп, әзерлибез инде ул олимпиадаларга. Менә монда тагы бер икенче ихтыяҗ килеп туа. Татар телендә баласының укуын теләгән ата-аналар ассоциациясе яки берләшмәсе бүгенге көндә бу мәсьәләдә берәр практика бармы? Россия күләмендә андый тәҗрибә бар. Безнең әле менә татар теленә карата, әлбәттә, бар менә безнең татар ата-аналар җәмгыяте, ул менә теге юридик теркәлгән оешма буларак түгел, иҗтимагый оешмалар буларак бар, иҗтимагый инициатива буларак. Менә ассоциация буларак алга таба миңа калса бу бик яхшы идея. Чөнки кайбер мәсьәләләрне ата-ана күзлегеннән һәм аларның трибунасыннан яңгырату бәлки дөресрәк тә булыр. Әле монда бу ассоциациягә тагын бер бурыч өстәлеп итәләр. Без әйтәбез, татар ата-аналары, алар былай да белеп, теләп киләләр. Менә татар була торып, аңламаган ата-аналарны җыеп аларга аңлату өчен алып бару бурычында йөкләсәк, тагы да яхшы. Гомумән кирәкме соң ул эшләрне алып барырга андый ата-аналар белән? Монда инде кирәкме дип сорау бирү дә түгел, бу мәҗбүри эш бүгенге көндә. Менә коллегаларыбыз әйтеп үтте, Хәлидулла Кирам Төмән өлкәсеннән. Безнең бүгенге көндә федераль закон нигезендә ата-аналар гариза яза. Ул безнең 18нче елда гамәлгә керде шушы үзгәреш, һәм шушы гариза нигезендә безнең төркемнәр, сыйныфлар оеша. Һәм инде ул асыл шарт, иң беренче шарт, ал шарт. Аннары менә гариза язылганнан соң безнең икенче сорау тора, кем укытачак? Ул инде кадр мәсьәләсе. Өченче мәсьәлә ул федераль исемлектәге булган дәреслекләр. Менә шушы 3 шарт бүгенге көндә үтәлсә, туган телен укыту буенча проблема юк. Дөресен әйткәндә, менә бүген безнең министрыбыз да Илсур Хәдиуллин үзенең чыгышында әйтте пленар өлештә, бүген конкрет механизм безгә бирелгән. Әмма менә гаризаны шундый аз күләмдә язу яисә язмау, ул бүгенге көндә безгә ниндидер милли үзаң үсешнең бер күрсәткече милли маркер булып та тора. Шуңа күрә менә шушы фикердән чыгып, без һәрбер укытучыбызга менә шундый укытучының өстәл китабын әзерләдек. Менә әлеге өстәл китабында без инде менә әлеге мин әйтеп киткән мәсьәләне яктыртырга тырыштык. Димәк, монда туган телләрне укыту буенча норматив хукуки документларның исемлеген бирдек. Ягъни һәрбер укытучы безнең коралланган булырга тиеш, ул белергә тиеш. Нинди норматив документларга ул
таянып, үзенең эшен оештыра. Шулай ук монда без федераль дәүләт белем бирү стандартларының төп төшенчәләрен керттек. Актуаль федераль дәреслекләр исемлеген, ягъни һәр укытучы, һәр мәктәп җитәкчесе белергә тиеш гамәлдә булган дәреслекләрне һәм шулар нигезендә укыта алуын. Һәм инде монда шулай грантларга кагылышлы мәсьәләләр бар. Татар иҗтимагый оешма җитәкчеләренең контактлары шул конкрет төбәктә һәм шул автономия җитәкчеләре. Ягъни менә конкрет төбәктә безнең укытучы бар икән, аның мәсьәләләре, проблемалар бар икән, ул үзенең автономия җитәкчесенә барып мөрәҗәгать итәргә тиеш. Аерым бер нәрсә дә эшләп булмый. Шушы күздектән инде министрлык һәм бөтен татар конгрессында шундый фикергә килде. Бүленеп яшәп булмый бердәм. Менә шуңа күрә шундый идея килде. Бүген көндә менә теге әйтәсе обратная связь безгә мөрәҗәгать итәләр. Менә сатуда да булырмы дип. Без инде әлбәттә моны тулыландырып, тагы да тәкъдим итәргә тырышырбыз. Сезгә бер идея килде. Шушы китапка куйсагыз иде бер сылтама, баштан ук бер социаль уртак бер төркем ясагыз, сылтамасын куйгыз, шушы китап булган укытучылар төркемгә кереп берләшергә алырлар дип кабул иттек. Менә ассоциациянең рәсми сайты төзелгәннән соң без анда аны куячакбыз. Халида ханым менә бик матур фикер яңгыратты име. Безнең кызганыч гаиләләрдә дә һәм гомумән регионнарда да кайбер вакыт татар мөхите җитеп бетми дип име. Шуннан да менә бүген сез Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе проектлары белән таныша алдыгыз һәм күреп торасыз, Татарстанда шуннан да татар мөхите булдырылган бүгенге көндә. Менә сезнең регионнарда татар мөхите бармы һәм гомумән сез мондый проектларга мохтаҗмы, юкмы? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Эфирда Таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Бу көннәрдә Казанга бөтен регионнар буенча бик күп укытучы, остаз җыелды һәм бүген алар бездә кунакта. Менә реклама алдыннан шундый сорау биргән идек. Татарстанда татар мөхите бар, без моңа чыннан да шат. Менә регионнарда ул татар мөхите сизеләме һәм сез мохтаҗмы, мәсәлән, шул Татарстанда булган проектларга һәм әлеге проектларны регионнарга ничек кертеп җибәрергә? Без Кабат Саратовка сүз бирәбез. Татар мөхите безнеке гимназия, татар милли гимназиясы дип саналадыр. Татар балалар бакчасы бар бездә, Чишмә дип әйтелә. Без инде дәресләрдә бирәбез татар теле һәм әдәбияттан белемнәр. Ләкин дәрестән тыш чаралар бик күп балаларга татар теленә мәхәббәт хисе, хөрмәт хисе уята. Ул безнеке төрле проектлар. Венера Рашидовна әйтеп китте инде, матур татар гаиләсе. Без тырышабыз, чакырабыз, тырышабыз, әниләр күбрәк катнашсын, әби-бабайлар килсен, сөйләсеннәр үзләренең тарихларын, горурласыннар үзләренең кавымнары белән. Бик күп көч бирәбез хәзер бездә. Укучылар үзләренең шәҗәрәләрен төзиләр. Шунарга көч куябыз, тырышабыз. Ләкин укыту белән генә булмый. Театр кружогы бездә эшләп киләдер, түгәрәгә эшләп килә. Шунарда балаларны тырышабыз, рольләренә керсеннәр өчен яхшы гына әсәрләр сайлыйбыз. Матур костюмнар тектерәбез. Хәтта шул эштә дә әти-әниләр күп безгә булыша ярдәм итә. Һәм ярдәмне тоерга да кирәк бит. Бүген менә проектларны карап чыктыгызмы? Сезгә ошадымы ул проектлар? Кайсын алып кайтып китәргә әзер булдыгыз бүген? Күргәзмәдәге проектлардан безгә инде тапшырдылар. Безнең Саратов шәһәренә зур гына булынган шундый, ничек әйтәм инде, плакатлар А3 форматында. Ул инде дәрәҗәле формада ясаган. Кагыйдәләр татар теленнән, алфавит, төрле яңа сүзләр. Мин уйлыйм инде бу балаларга бик мөһим булыр. Аларга ошар һәм укытучыларга да шуларны, шул материалларны кулланып, җиңелрәк булыр укытырга. Менә безгә җибәрәләр дидегез, сез җибәргәне көтеп тормагыз. Аңлавымча, сез инициатива күрсәтсәгез, каршы килүчеләр юк. Сез күрдегез, проектлар белән таныштыгыз, сезгә әгәр дә ошый икән, сез сорап ала аласыздыр фикерләрне. Гадәттә шулай киләнгәндә, алар менә шушы чараларда катнашканнан соң, кайтып инде яңа бер тапкыр күз алганнан соң, анализ ясаганнан соң, карагыз әле безгә кирәк бу дип. Менә шул күздектән әйтеп китәс килә, бүген күргәзмә вакытында татар теле кабинетының макеты бар иде. Һәм аны һәрбер килгән кеше күрә алды, һәм шушы татар теле кабинетында шәхесләр, менә шушы Роза ханым әйткән безнең татар теле һәм әдәбияты схемаларда, таблицаларда
Гомер проекты, Татар мультфильм һәм мәгъриф вакыт белән берлектә эшләнгән проект. Менә шулар. Менә тел кабинеты, татар теле туган тел кабинетында нинди мөхитне булдыра торган, менә тел мөхитен булдыра торган нинди проектлар бар. Без аның барысында шушы кабинетта күрсәтергә тырыштык. Һәм инде алар менә бездән шушы проектларны мөрәҗәгать итәләр, безгә чыгаралар. Франшиза кебек була инде, әйме? Үзенә күрә. Үзенә күрә шулай дисәң дә була инде. Без аның теге стандарт дип әйтә алмыйбыз, чөнки һәрбер төбәкнең үзенең үз компоненты да бар. Гадәттә без аңа үрнәк кабинет буларак бирәбез. Әйтик, менә 80% аның шундый булырга тиеш. Өстәмә төбәктә менә шул ук Башкортстан булсын, Саратов булсын, безнең милләттәшләребез, оннан чыккан милләттәшләребез, шулай ук ул кабинетта чагылышта булырга тиеш. 20% яисә 30% әле аларның төбәкнеке булырга тиеш. Менә шундый идея белән без бүген чыккан идек. Гомумән миңа калса туган тел һәм татар теле кабинетыннан чыгасы килмәскә тиеш. Менә мәсәлән минем бала бик психолог кабинетын ярата. Ул әйтә, анда шундый тыныч, анда менә рәхәт, анда уенчыклар бар. Менә безнең балалар да татар теле кабинетыннан шулай, анда шундый рәхәт дип әйтсеннәр ди балаларына. Кабинетым турында сөйләгән килә. Минем кабинетым, Аллага шөкер, зур, якты. Безнеке бинабыз биек тәрәзләр белән якты, шундый яхшы ясалган, затлы ясалган. Мин анда татар телендә сыйныф почмагы заказга бирдем. Шул сыйныф почмагына без үзебезнең төрле инде күргәзмәләребезне ясыйбыз. Анда мәкаләләр бетә төрле темага. Балалар үз укучылар үз куллары белән яза. Ошаган шигырьләрне, кайсыларын алар мәгънәсен бик яратып аңлый. Төрле рәсемнәр татар әкиятләреннән. Шуңа күрә кабинет Шен татар теле кабинеты. Яңа елга без ясыйбыз стен газеталар татар телендә. Анда балалар үзләренең котлауларын татар телендә язадыр. Мин заказ бирдем Татарстаннан һәрбер укучымның исемен шайгага елочный игрушкага инде уенчыкка. Анда бит язган Тахир, Зөһрә тик инде Әминә татар хәрефләре белән. Аларга инде бик алар шатланып. Аңлаумча, шундый ук макетларны бит бер уртак стилдә һәм уртак тиражда ясап буладыр, әйме? Әйтик, мәсәлән, бездә ул булдырыла да, шулай ук төбәкләргә тиражлана. Яхшы проектлар бик күркәм тема, ләкин без әйләнеп кайтыйк әле нигезгә, тамырга. Тамырда безнең барбер тел, татар теле, аны укыту. Шуңа күрә төбәкләрдән сорыйсы килә. Бүгенге көндә бу өлкәдә никадәр сезнең комфорт эшчәнлек, сәгатьләр саны җитәме? Кадрлар җитәме? Гомумән алганда канәгатьмесез һәм ниләр җитеп бетми? Бәлки менә Оренбур якларыннан җавап килер. Мен инде Оренбур шәһәрендә яшәгәч, Оренбур шәһәре турында әйтәсем килә. Бездә атнасына 4 сәгать, 2 сәгать татар теле, 2 сәгать әдәбият. Шуңа күрә куанып әйтәбез, чөнки күп регионнар белән аралашканбыз бар, аларда 1 сәгать. Шуңа күрә без бу туган телне сайлаган балалар өчен. Туган телне бездә туган тел итеп татар телен сайлаган балалар. Татар телен безнең мәктәпкә килгән бала, ул кергәндә, атлап кергәндә сайлап керә. Чөнки безнең яныбызда бик күп рус мәктәпләре бар. Аларның сайлаулары бар. Килгәч, әти, әни алып килде, яки булмаса, әби бабалары килә бит инде. Сездә 4 сәгать. Төмәндә күпме? Төмәндә башлангыч сыйныфта 3 сәгать, 2 сәгать тел, 1 сәгать әдәбият башлангыч сыйныфта. Аннан соң 9-10-11-ләрдә 1 сәгать тел, 1 сәгать әдәбият бара безнең. Кадрлар Саратовта. Бездә хәзер калды 1 сәгать тел, 1 сәгать әдәбият. Без инде 2нче ел эшлибез полилингваль проекты буенча. Анда безнеке әйләнә тире дөнья 2 сәгать татар телендә укытыла. Кадрлар мәсьәләсе яхшы. Юк, менә бу бүленеш ни өчен шулай? Кемдәдер 4 сәгать, кемдәдер 3 сәгать, кемдәдер 1 сәгать. Ул нәрсәгә бәйле? Нинди план? Бу мәктәпнең нинди федераль белем бирү программаларындагы нинди укыту планнарын кабул итүгә бәйле. Һәрбер регион үзенең кабул итә һәм шуның буенча эшләргә кирәк. Федераль үзәк безгә федераль белем бирү программасын бирде, ул расланды, кабул ителде. Анда инде һәрбер уку баскычы өчен федераль уку планнары бар. Һәр уку планында айрым вариантлар бар. Һәм мәктәп инде шушы үзенә туры килгән вариантны сайлап ала, һәм анда туган телләрнең күләме төрлечә бирелә. Кайда 2 сәгать, кайда 3 сәгать, туган телдә белем бирүче мәктәпләрдә 4 сәгать. Бу бит бик гаҗәп, димәк, һәрбер төбәк үзе хәл итә, никадәр ихтыяҗ бар безнең телдә, никадәр юк. Ягъни федераль үзәк безгә әйтә, укытыгыз ди, туган телләрегезне без сезгә мөмкинлек бирәбез ди, ләкин моңа бик дөрес, төгәл якын килегез, грамоталы якын килегез ди, үзегезгә туры килгән уку планнарының вариантларын сайлап алыгыз ди. Һәм тагын әле мөмкинлек бирә вариатив компоненттан, әгәр сезгә әз булса,
туган телләрен укыту, мәсәлән, сез 4 сәгать белән генә канагать түгел, вариатив компоненттан алыгыз 5 сәгать итегез ди. Ягъни безгә федераль үзәк андый мөмкинлек бирә. Бу теләктән тора. Укытучыларны җыйганбыз икән, гафу итәрсез, темадан әзрәк читләшеп, бу сорауны бирмичә кала алмыйм. Безнең күптән түгел бер өлкәнең мәгариф министры, мин ул өлкәне әйтеп тормыйм, сез бөтенегез дә беләсез, укытучыларга хезмәт хакын арттырырга кирәк түгел, чөнки алар акча өчен түгел, күңел кушканга килергә тиеш эшкә дигән менә шундый сүзләр бик күпләрдә канәгатьсезлек уятты. Миңа бик күп укытучылар гарьләнеп шалтыратты да, язды да. Менә сез ничек уйлыйсыз? Гомумән мәктәпкә аеруча туган тел белән безнең вазгыять шундый авыр чакта хезмәт хакын күтәреп кенә мәктәпкә яшь кадрларны китереп булыр микән? Беренчедән, бу булган вакыйга турында бераз төзәтмә кертергә кирәк. Без Оренбургта коллегаларыбыз белән һәр вакыт элемтәдә торабыз, аралашып торабыз. Ул контекстан үзеп алынган әйбер булды. Чөнки мәгариф өлкәсендә эшләгән кеше априори андый фикерне әйтә алмый. Ул менә әңгәмә вакытында тартып алынган сүз булып чыкты. Biz indi аны сорадык, мин дә коллегаларыма сорау бирдем, менә Оренбургдан килгән мөгаллимәбезгә ул сорауны бирдек. Министрның беренче урынбасары белән дә аралашырга мөмкинлек булды. Бу контекстан тартып алынган, чыннан да шулай булды. Чөнки ихластан без беләбез Оренбург өлкәсенең министрын без татар мәгарифе көннәренә 21 елда булдык, аның белән аралаштык. Ул гомумән фән өлкәсе кешесе, шундый интеллигент гаиләдән, ул гомумән андый фикерне әйтә алмый. Ансын без менә инфарктабыз. Бу бик яхшы төзәтмә көтүбез бик яхшы. Менә ул аңлау өчен әйтәм инде. Икенче мәсьәлә, бу акча мәсьәләсенә килгәндә, әйтик, менә шул ук Япония булсын һәм башка илләр кайда укытучы иң бөек һөнәр иясе. Анда менә эш хакы беренче урында тора. Ягъни илнең алга китешен, үсешен, прогрессын күрәсен килә икән, иң беренче чиратта укытучыларга инвестиция эшләргә кирәк. Ягъни аларның эш хакын күтәрергә кирәк. Әлбәттә, без менә монда барыбыз да торабыз. Без барыбыз да шул бер фикердә, укытучының эш хакын бүген бермә-бер күтәрергә кирәк. Билгеле дәүләт вәкиле күп мөдирлек мәсьәлә диде. Укытучыларга акча җитмәсә, бизнеска барыгыз диде. Менә бүгенге көндә кадрлар турында сорыйсым килеп тора һаман. Сездә Менә без бүген хәбәрләр чыгарылышын карап бардым, мин мәсәлән шәхсән имә, һәм форумда катнашучылар, алар күбесенчә шундый яшьләр әз, өлкән һәм инде урта яшьтәге ханымнар дип әйтергә кирәк, яшьләр, дәвамчылар киләме? Яшьләр, дәвамчылар Төмән өлкәсендә бик аз. Төмән өлкәсендә элек Тубыл институт эшләп барды, Төмән университетында татар отделениялары булды. Хәзерге көндә алар ябылган. Укучыларыбызны, үзебезнең дәвамчыларыбызны Казанга җибәрергә кирәк. Кайберәүләр китте инде, әйләнеп кайтырлар микән? Бер тәкъдим әйтә алам, ул гамәлдә бар бүгенге көндә. Менә без шикләнергә тиеш түгел, беренчедән Татарстан Республикасы белән генә. Менә күбесе белми, Татарстаннан читтә тагын 3 кафедра татар теле укытучысын әзерли, Татарстаннан тыш. Аның өчесе дә Башкортстан төбәгендә, икесенең Уфа шәһәрендә Башкорт дәүләт университеты һәм Башкорт дәүләт педагогия университеты Мифтахиддин Акмулла исемендәге. Һәм миңа альма-матер булган Сәлтәмәк шәһәрендәге Уфа фән һәм технологиялар университетының филология факультетында урнашкан татар теле һәм әдәбияты кафедрасы. Бу кафедралар инде шактый тарихлы бар, бай. Моңа чаклы безнең андый кафедралар бар иде. Ижауда, бар иде Тубылда, ялгышмасам, бар иде Мәскәүдә, Ульян өлкәсендә, Оренбург өлкәсендә бар иде андый кафедра. Менә бүгенге көндә бик яхшы юл булыр, адым булыр иде. Менә шушы өлкәләрдә яисә менә теге нокта иттереп, ниндидер теге округларга бәйле менә шундый кафедраларны ачу. Үзәкләшкән булсын хәтта. Әйе, менә бүгенге көндә беренче юл шул. Әлегә ул кафедра ачылганчы безнең инде икенче юл бар. Без югары белеме булган һәм телне белгән үзебезнең укытучыларыбызга носитель дип әйтәбез. Мәгарифне үстерү институты аркылы төбәкләргә җибәргә. Юк, без кадрларны әзерлибез, без аларны дистанцион укытабыз һәм аларга дәүләт аккредитация булган дипломны тапшырабыз. Һәм алар үз төбәгендә татар телен укыталар. Әлегә ул теге вакытлыча менә хәл итү юлы бар һәм ансын да әйтергә кирәк, ул тулысы белән Татарстан Республика хисабына эшләнә. Ягъни төбәкләрдән без ул мөмкинлекне ала алмыйбыз, әмма төбәкләрдәге булган үзебезнең укытучыларыбызга андый мөмкинлекне бирергә тырышабыз. Анысы өчен дә республикабыз җитәкчелегенә зур рәхмәт. Беренче бөтен Россия туган тел форумы узды һәм нәтиҗәле узды дип әйтә алабызмы без аны кыскача гына?
Әйе, шыннан да бик нәтижәле узды. Чөнки ул шушы форум кысаларында 800 укытучы, татар теле әдәбияты укытучысы җыелып, бер-берсен күрә алды, аралаша алды. Ниндидер кызыклы алымнар белән үзләрен аралаша алдылар. Дәвамлы булсын диясе килә. Инде янәдән күрешербез төбәгебездә, төбәкләрдә генә түгел, үзебездә, Татарстанда һәм алга җәелдеребез әлеге куйган максатларыбызны. Һәм без билгеле икенче бөтен Россия туган тел форумын көтеп калабыз. Ул булыр дип ышанасы килә. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуннан тмагыз. Сау булыгыз.